أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. صدق الله العظيم. Yürekler hakkındaki vaazına devam edip tabiplarının yüreknin şifalasında şunday bir yol var. Akıllı yol, lakin uzak yol. Ol yol nindi yol? Misal bir kişinin yüreğinde bulsa gazap, ona təqdim eteler. Ol gazaplı yürekni şifalandırıga sabırlık kullanıp, kimnin yüreğinde bulsa hırsızlık, yani жадность, ol vaqtda ona təqdim eteler. Yalğız qalırga, Peygamber şekilli, мәңгілікке түгел, zaman. Eğer de kişide bulsa жетмеген sıfat, yani tek özüne gine, ona eyteler. Aş yerirge, oruza tutarga, hem de şehvet şiiri bulsa, ol vakitte eyteler ona şifa yolu, qanaatlik, hem şunday sıfatlarga kıskaça etkende, kapma karşılık sıfatlar deb atala, kıskaça etkende. Yani gövdede bulgan nefis, can, eğer de onun kaynar sıfatları bulsa, tabiplar ona eyteler, salkın işimlik bilen şifalandırır. Eğer bu canda, gövde içinde salkın sıfatlar bulsa, o vakitanın şifası kaynar rızıklar deyip kengeş bergenler. Yani kapma karşı. Bir kişi aşıksa, ona sabır deyip eyteler bedinde. Yani kapma karşı sıfatlar. Hem de bu tabiplar fikri boyunca, yürek tabipları fikri boyunca akıllı yol hem dürüst yol deyip eyteler alır. Tik. Kişide bir gine sıfat bulmay, köp sıfatlar bulan. Aşığı gına tügel, 5 hatta 10 kimşilikli sıfat bulurga mümkün. Hem de onusunda bir artlı şifalandırgan vakitta, mesela birinci sıfat buldu aşığı. Keşan nişkte bulsa şifalandırdı. Tanışlığı bilen, sabırlığı bilen jingdi. Anları köşse ikinci kimşiligine. O kimşilik de bulsa şu hırsızlık. Yani jadny kişi. O vakitta onu şifalandırgan vakitta birinci sıfatı tağında üstke çağırga mümkün. Yani kişegine jingdim degende şu aşığı sıfatın bugün şu jadnılıkны, saranlıkны şifalandıram degen vakitta birinci sıfatı tağın üstke kelip çıga. Şulay yıllar davamında mümkün ötürge köp vakit özgereşecek, belki birse, belki ikisi. Çünkü cevabı da nersede kişi şulay tuğan. Anın
аның сыйфаты шулай туырга, аның тәкъдире шулай булырга билгеләнгән күптәннән. Шуның өчен бу юл бик озак юл һәм дә бик риск булган. Чөнки риск нәрсәдә? Җитерме вакыт риск шушыңарда. Ягъни гомерләр буе шушы сыйфатлар белән көрәшкән вакытта гомер җитәрме үзгәртергә? Шуның өчен күп фәлсәфәче галимнәр үзләрен шулай фикерләгәннәр. Без акыл белән, аң белән уйлап, пәйгамбәрләр юлыннан бармыйча, үзебез фикерләп, аң зиһен белән аңлап, җиңербез дип әйткәннәр һәм дә пәйгамбәрләргә мохтаҗлык тоймаганнар. Уйлаганнар, без үзебез булдыра алырбыз. Без акыл ияләре дип әйткәннәр. Психолог булсынмы ул, я башка галим, шулай уйлыйлар, шулай фикерлиләр. Дөреслектә дөньяны барлыкка китерүче, кешене барлыкка китерүче, кешедәге сыйфаттарны да барлыкка китерүче Аллаһ Тәгалә. Кимчелекле сыйфатмы, яхшы сыйфатмы, плюсмы, минусмы аңарда, бу сыйфатлар барысы да Аллаһтан бирелгән. Туганнан башлап. Һәм дә бу Аллаһның гыйлемен безгә җиткерүче булды пәйгамбәрләр. Иң соңгы пәйгамбәр дә булды Мөхәммәд Мустафа алейһиссалату вассалам булды. Һәм дә ул йөрәк шифа юлларын өйрәтеп калдырган булды. Һәм дә нинди анда бар серләр, һәм дә ничек аларны шишәргә, ничек ачырга, шушы йөрәкнең җандагы, нәфестәге булган шушы кимчелекләрне ничек төзәтергә, ул әлбәттә безгә өйрәтеп калдырды юлын. Ул бер юл. Һәм дә баягы әйткән табиблар юлы түгел, әлбәттә. Ягъни нинди булса бер кимчелекле сыйфатны капма-каршы сыйфат белән төзәтү түгел, башка бер юл. Бу юл шәригатьнең сире булган тарикат, шәригатьнең сире. Һәр нәрсәнең бар сире, шәригатьнең дә бар сире, ул да атала тарикат дип. Һәм дә бу сирле юлда кеше игътибар итәргә тиеш үзенең бөтен кимчелекләренә түгел, бер генә нәрсәгә. Гомумән әйткәндә, кеше гомер буенча бер арада 3 түгел, 2 максат куйса үзенә, барыбер берсен төшереп калдыра. Чөнки кеше һәр никадәр мактасалар да кеше барыбер 2 максатны бер арада зиһенендә тота алмый, барыбер берсе төшеп кала. Шуның өчен дә кеше шушы 10 түгел, әйтик 5 кенә булсын иде аның кимчелеге дип әйтик, 5. Шушы 5 кимчелектән әлбәттә берсен генә акылны тота ала. 5-ннән. 5-ен бер юлы үзгәртә алмый. Игътибары җитми. Ничек әйтәләр, 2 кошка төзәсәң мылтыкны, берсенә тота алмыйсың. Бергә карарга кирәк, бер нәрсәгә. Шуның өчен пәйгамбәр калдырган юл безгә ул да булса шушында һәм игътибар белән, һәм күз белән, акыл белән, зиһен белән бөтен игътибарны шушында юнәлтергә. Ягъни йөрәккә, калбкә. Һәм дә гомер буена тик нәрсә эшләргә? Зикер кылырга. Гомер буена. Шул вакытта баягы
10 түгел дә 5 кимчелек, ашыгамы ул, аннары саранмы ул, аннары үзе турында гына уйлыймы, аннары капма-каршы җенескә карыймы, шәһвәтләре бар, аннары Коръән укый алмый, музыка тыңлый, ул вакытта шушы 5 сыйфат нәрсә була? Үзгәрә. Һәм дә монда да максат кимчелекләрне юкка чыгару түгел. Нәрсә әйттек? Үзгәртү. Шуның өчен төп максат кимчелекләрне югалту түгел, үзгәртү. Аның хакында без вәгазь сөйләгән идек, ул вәгазьнең исеме булды кеше табигатының сере дип атаган идек ул без вәгазьне. Кайсы көнне булган акылда юк, ләкин интернет шелтәрендә, YouTube'та бар. Кеше табигатының сере. Без анда әйткән идек, әгәр дә кешенең булса, мәсәлән, ут сыйфаты, ут өстә яна. Аңардан әйттек без 2 сыйфат, һәм дә берсе, мәсәлән, юлда ятса 5 сум, шушы ут сыйфаты белән ул 5 сумны ала, һәм әйтә, мин шушы 5 сумга мохтаҗ түгелмен. Ләкин ала, хистарта, юа, һәм дә берәр мохтаҗ кешегә, балага яки башка җиргә аны бирә. Киресенчә, шушы ут сыйфаты булган икенче кеше юлда барып 5 сумны күреп нәрсә әйтә? Мин шул кадәр түбәнчелеккә төшмәдем әле дип басып китә өстенә. Икесенә дә ут сыйфаты бар. Буягында ул ут сыйфаты атала нәрсә дип? Үзенең югары кеше икәнлеген аңлаганын, монсанасына аңта тәкәбберле. Икесенә дә бер үк сыйфат, ут сыйфаты. Шуның өчен төп максат бу сыйфатларны алып ташлау түгел. Баягы әйткән шушы кимчелекләр, ашыга, сабырсыз, шәһвәтләнә, аннары саран һәм башка сыйфатлар. Саранлыкны да без әйткәнбез, ул вәгазьдә кеше табигатының сере. Бу да безнең килде, саранлык сыйфаты килде, кешенең табигатының сере без әйткәндек, җир, һава, су, ут. Ут, су, җир, һава. 4 сыйфатны сөйләгән идек. 4 сыйфаттан килеп чыга саранлык сыйфаты, бу да сыйфат җирдән килә, җир сыйфаты. Һәм 2 мисал без биргән идек. Бер кеше әйтә, шушы сыйфат белән, минем интернетта утырырга, YouTube карарга, TikTok карарга вакытым юк, мин саран, мин лучше Коръән укыйм. Саран. Бу кеше әйтә, мин ярдәм дә итмим, кешегә вакытым жалко. Акча да бирмим, вакытым жалко. И садака бирмим, миңа жалко. Саран. Аермасы бармы? Әлбәттә бар. Бу да саран. Тик нәрсә әйтә ул? Мин вакытны кинотеатрга, концертка бүләргә саран вакытым. Мин лучше Коръән укыйм дип әйтә. Саран түгелме? Саран вакытым бит җәлли. Бу әйтә нәрсә? Мин сиңа ярдәм итәргә вакытым жалко. Икесе саран. Ләкин нинди аермасы бар? Булар без ачык сөйләгән идек шушы кеше табигатының сере вәгазендә. Бүгенге вәгазебез исә безнең Пәйгамбәрнең юлы хакында. Ягъни бөтен игътибар, бөтен фикер, бөтен уй кимчелекләргә түгел, бер генә йөрәккә. Ягъни зикр юлы. Шул вакытта бер нәрсәне терелтеп, бер нәрсәне шифаландырып, бездә нинди кемчелек булса, 5 ми, 10 ми, 15 ми алар барса да нәрсә эшләй? Үзгәрә, югалмый, үзгәрә. Баягы ут шикелендә һәм дә саранлык шикелендә ул үзгәрә. Бу яктан бу якка үзгәрә. Ягъни яхшы якка үзгәрә. Ташларга кирәкми, кайбер кеше әйтә, менә минем бала гиперактивный, аны кирәк бераз сүндерергә. Аны кирәк туктатырга, кирәк җөгән кидергә. Ул слишком гиперактивный, мин өлгерә алмыйм. Прекрасно, если гиперактивный. Куллан. Тик кулланырга бит кирәк гыйлем. Шуның өчен без әйтәбез нәрсә? Шушы кимчелекләрне ташларга түгел, үзгәртергә. Шуның өчен
Беренче чиратта нәрсә эшләнелә? Беренче чиратта кеше үзенең эчке дөньясына күз салса, игътибар итсә, аңа тәэсир ясыйм дисә, ул вакытта нәрсә эшләргә? Беренче чиратта әлбәттә физик гәүдәгә кирәк игътибар итәргә. Ягъни, шушы физик гәүдәне урнаштырырга кирәк бер айрым бүлмәгә. Ягъни, Пәйгамбәребез мисалында тау тишегенә барырга, пещерага, тауга. Ләкин безгә тауга барырга кирәкми, безгә җитә бүлмәгә кирип утырырга. Гәүдәне бүлмәгә утыртырга. Бүлмә буп-буш, бер кеше юк, телефон юк, радио юк, беркемдә кымылчалымы, беркемдә бер тавыш чыгармый, айрым бер бүлмә. Шуннан соң күзне йомып, эчке күз белән, эчке фикер белән карага йөрәккә монда. Һәм кулга алып тәсбихны нәрсә әйтергә? Уй фикер. Дөньядагы нинди бар мөхәббәт? Жан ияләренәме, инде булса кешегә, хайванга, яки әйтик, жансыз булган йортка, мисал, мөхәббәт бардыр кемнеңдер, машинага, аннары белмим, кемнеңдер мөхәббәте бардыр, бер дәрәҗәгә утырырга, идара кылырга кешеләр белән, начальник булырга, яки кемдер яратмыйдыр, анда идән себереп йөрергә, телидер хуҗа булырга, аннары нинди мөхәббәт бар? Мөхәббәт бар, тәмле ризыклар ашарга, шейхның йортында аның улы булырга, кемнеңдер фикере, мөхәббәте бардыр. Кемнеңдер мөхәббәте нефттә йөзеп йөрергә, нефттән фонтанда эчеп утырырга, туңдырма эчендә. Тагы нинди мөхәббәт бар мөмкин? Яхта алырга, самолет алырга, утрау, личный остров. Шундый нинди генә мөхәббәт бар? Шуларның барысында йөрәккә карап, нәрсә әйтергә? Астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла. Бу шушы айрым бүлмәдә башланган беренче юл. Аның өчен безгә әлбәттә тау эзләмәскә, пещер эзләмәскә, җитә утырырга өйдә. Ләкин беренче чиратта нәрсә? Истигъфар. Истигъфар кылып, кемгә нинди билгеләнгән юл? Юл берәү, тик юлның озынлыгы һәрбер кешедә айрым. Бер генә юл. Менә шушы әйткән юл, утырып, күзне йомып, йөрәккә карап, тәсбих тартырга, бу бер генә юл. Башка юл юк. Ләкин юлларның озынлыгы һәрбер кешенеке төрлечә. Кемдер берничә көндә, кемдер айда, кемдер елда шушы мөхәббәтне үзә алыр. Шушы яхтага, нефтька, ниндидер креслога утырырга, машинага, белмим, аннары шәһвәт бардыр кемнеңдер. Ягъни кыскача әйткәндә, Аллаһтан башка бөтен нәрсәгә мөхәббәт. Утрау булсын личный самолет булсын, президент аның кулы булсын, кемдер фикере бардыр, кем белә нинди фикерләр бар, уйлар. Шулар барса бетәчәк, шушы юлның озынлыгына карап. Кемнекәдер берничә көндә, кемнекәдер айда, кемнекәдер елда бетәчәк. Ләкин бу беренче чиратта нәрсә эшләргә? Айрым бүлмәгә утырып, күзне йомып, монда карап. Ни өчен айрым йорт, айрым бүлмә, йорт түгел, айрым бүлмә? Чөнки ишетсәң бер нәрсәне, син әллә нәрсә янында әйт, тәсбих тартасыңмы, зикр кыласыңмы, ишеттеңме? Булмый. Колак аны ишетә, баш мие аны нәрсә эшләй, обрабатывает, бөтен информацияны ишеткәнне, и син барыбер аны никак не сможешь әйтергә, кыйммәтле йорт, астагфирулла кирәкми, кыйммәтле машина, астагфирулла кирәкми, анда ниндидер зур положение кирәкми, әйтә алмыйсың барыбер. Әйтә алмыйсың, что миңа Аллаһка кирәк, әйтеп булмый, чөнки ишетәсең яки күрәсең. Шуңа беренче күзне йомарга, икенчесе ишетмәскә. Ягъни
Шундай тавыш кермәгән бүлмә. Бу беренче мәсьәлә. Шуннан соң шушы мөддәт, вакыт кемгә күпме билгеләнгән, шуннан соң кеше күрә башлый, сизә башлый, аның күңеленә нур килә башлый. Аллаһның нуры. Нур хакында бик күп хадислар бар, бик күп. Иң беренче мәсәлән, беренче чираттан инде хадисне әйтергә була, пайгамбарыбыз әйтә. Кайчан Адам алейхиссалам булды туфрак белән су арасында, раствор кебек, әле эшләнелмәгән, гәүдәсе юк. Минем нурым уже бар иде дип әйтә. Нурым уже бар иде дип әйтә. Хәтта Адам алейхиссалам сөйләшкәндә Җәбраил фәрештә белән сораган була. Нәрсә ул анда нур? Аңа әйткән булар, ул пайгамбар нуры. Алдан ук булган була пайгамбарның нуры. Шуның өчен бу пайгамбар нуры килде кайдан? Аллаһтан. Аллаһтан килә нур. Шушы нур аркылы безнең шушы кимчелекләр, шушы минуслар, алар үзгәрә. Беренчесе нәрсә дидек? Истигъфар. Икенчесе, кайчан истигъфар кылып, астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла дип әйтеп утырган вакытта һәр көн, һәр атна, һәр ай шулай эшләп, шу вазифа белән. Шул вакытта кеше бер көн сизә башлый, аңлый башлый, тоя башлый, нәрсәне гәүдә артык кызыксынмый. Гәүдә кызыксынмый, кыйммәтле киемгә, аннары таҗга, анда корона кирәк бәлки кемгәдер. Аннары нәрсәләргә, йөзекләргә, каш белән, аннары приказ биреп коллар булсын, утрауда ризык, анда коллар йөгереп йөри. Буларга гәүдә нәрсә эшли башлый? Суына башлый. Шушы истигъфардан соң. Ләкин бу очракта ахырда барыбер кала күңелдәге бер караңгылык, күңелдәге бер йөрәкнең кайгысы кала. Шуның өчен шушы вакытта кеше күчә икенче дәрәҗәгә дип әйтикме, икенче баскычка дип әйтикме, истигъфардан соң нәрсә әйтә? Ла илаһа илляллах, ла илаһа илляллах дип теле белән тәсбих тарта башлый. Кәмендә 100 истигъфар булса, һәм дә 100 ла илаһа илляллах булса, бу кәмендә әлхәмдүлилләh. Бу шушы вакытта инде гәүдә кызыксынмагач кыйммәтле киемгә, күңелдәге шушы кайгы кала бит. Кеше нәрсә әйтер, әни нәрсә әйтер, әти нәрсә әйтер, хатын ир нәрсә әйтер, бала нәрсә әйтер, күрше нәрсә әйтер, инде иске машина йөрисең, иске кием кигәнсең дип. Шушы барыбер күңелдә кайгы кала. Шушы кайгыны да бетерер өчен, чөнки кайгы бар тиеш нәрсәдә Аллаһ нәрсә әйтер микән минем киемгә? Аллаһ нәрсә әйтер микән минем йортыма? Әтүләндә кеше нәрсә әйтер микән йортка? Ничек төзегән? Ул нинди матур яки ямсыз? Кеше нәрсә әйтер микән нинди галош кигән? Галош кигән. Түгел, Аллаһ нәрсә әйтер микән галош кигәнгә? Аллаһ нәрсә әйтер микән машина алганга? Монда уже кала шушы нәрсә уже ла илаһа илляллах, ла илаһа илляллах, ла илаһа дигән икенче зикергә күчелә. Беренчесе истигъфар булды, икенчесе ла илаһа илляллах. Шул вакытта ла дип әйтеп, как раз таки юк. Бөтен нәрсә югала күңелдән, иштән. Юк, бер нәрсә дә юк. Нәрсә юк? Кыйммәтле машина, кыйммәтле ризык. Бүгенге секөндә киң таралган мраморный ит, безнең кешенең ушы китә, мраморный ит ашасы килә дип әйтәләр. Стейк дип әйтәләр. Аннары хәзер күчтеләр самолетка джет, 2 урынлы самолет. 2 урынлы машина түгел, хәзер уже купе, аннары кыйммәтле Мерседес китте уже джет. Булар барысы нәрсә күңелдән китә, шушы фикерләр. Һәм шул вакытта да Аллаһның аяты 8-нче сүре как раз барлыкка килә. Алла Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Dürüstlükte müminler alar şol kişiler alar kimler şolar? Şolar kayşan zikir kılına, yürekleri titri, tirbele, alar gana müminler diye beyte Allah Teala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الله أكبر